Büyük Tatar tilinde Assalamu alaikum diye başlap jibergeli hürmetli Meydan kanalının qarawçı tamaşaçılar efirde layıqlı hit tapşırığı hem onun alıp barışçısı min ilgirey. Her oyunun soңгы çıkarılışın min tüzümsizlik bilen kütüp alam. Siz kütəsizmi? Çünkü bugün aprel ayının absolut jingüşüsü belgili bulacak. Jingüşü Meydan.tv saytında siznin tavuşlar neticesinde aşıklanıp bara dostlar. Şuna göre uzakka sızmışa mümkünçilik kadar özünüzün yaratkan jırşığız için Meydan.tv saytına kirip tavuşlar birirge aşığız. Emin ise başlap jiberem. Gittik. Dostlar, layıqlı hit қонағы біздің Meydan kanalına пропискаға кіруші эстраданың популяр жыршысы Азат Фазлиев. Шынында Азат міне атманы көтіп тұрабыз деймі. Яр елісіз бар. Шушындай міне өз үстінде ішлеп, ижад үстінде қойнап, әменде бізге қонаққа келуші. Азат, рахмет сеңа яр ем. Рахмет бізор. Çünkü шеп келепіз деп айтамыз. Evet. Konsertlar yok, şuna karşı ekranlar ortalığı tamaşaçılar bilen. Şulay керек. Сен білесің бе, көп мигасалар бізге сіз кеткеш. Екінші атнаға таңы шақырғыз әлі дейді. Міне шуға көре біз сізге шалтырып, сізді шақырып тұрабыз дайын. Біз аны. Үгімен, әйдәлі, сілеп алар бізге. Міне, яңалықлар бар мәлі біздің. Я, қыса сингіл ендер бір яңалық білен келесің бізге. Әлі bir яңалықлар yok деп білем. Клип әзір мәлі? Klip әзір түгел, бұл klip қайны біз bir vaqtını sonra bitirge bulduk. Şu an Ukrayna'da aktörler boyunca aktörler saylanıla bir 10%'ına düşürüldü. Azat bana min bilumça sen gümen sanatlarga bek boy kişi, türlü hüner sanatlar, bigrak da parodiyaga әле кышлар булып та сайрый беләсең дип ишеттем. Менә иштәсез дуслар, былбыл булып сайрап күрсәтте. Һәм шулай ук там bir пародия бар, танылган халкыбызның яраткан җырчысын. Гомумән башка җырчыларга да син пародия ясыйсың. Кемнәргә күбрәк өстенлек бирәсең син? Мен пародиялар килгәндә мен менә бер сезон алдарак Рустам Закировка, Булат Нигъмәтуллинга, Салават Минихановка пародия ясаган мен бит. Мен 5 ел ул пародияны мин ясамадым. Миңа әйдә дип килделәр. Мәйтәм юк. Миннән булмый, мәйтәм кеше кашына кеше килдерәсе юк. Шуннан соң инде ничектер нәкъ шундый кешеләр име пародияларны остарак һәм матурак ясый да инде. Теге үзендә ничектер теге итеп калалар да, юк, мин эшли алмыйм дияләр дә, үзләре аннары китәләр күтәрелеп. Рустам Закировка бик оста ясыйсың ти. Бик оста. Шу җырны гына бәреп алсаң, бер әз генә кыскасы. Күптән эшләгән юк. Аңа репетиция кирәк. Без гафу итәрбез бер шуңма. Üç pışalım şanasıla şeyler jitse arabası. Oldu da bir güzel rahmet alkışlar. Rüstem abi bana kursan sana yakınlık oynar selam. Bir ay bişni. Maliyes. Jeyge planlar kırdığız mı? Jeyge planı indi bizden en zor plan. Bebe yap kaytırgan, bebeğini alırsak matematik parçalarga. Hem bana bütün kişini icatqa birəsin. Bütün xiyalım ikinci türlü bir yangalık alıp шығасы келе өзіміздің ижатта. Бірсін Құдай, һәм инде Алла берсә көз айларында яңа сезонда, яңа тамашалар, программа, яңа концерт программасы, афишасы әзер инде. Бірсін Құдай. Һәм Мейдан каналын караучыларга үз теләкләрен әйтеп җибәрсәң. Мейданлылар, biz sizden nичек яратканны инде беләсез. Шулай. Бик нык яратабыз biz sizне. Исән сау булыгыз, авыртмагыз. Башкасы сезнең барсы да бар. Исән сау булыгыз. Хәзер дуслар, клипка күчәбез. Азат рәхмәт. Шәп булды. Şulay uzıp gider miken Kızılığı rahatlығы bizge jiter miken Uza dinlesin, uza görmesin Özün bilesin, özün bilesin Bir güne bir o yaş vakit Yaşiderli yarattı Uza dinlesin, uza görmesin Özün bilesin, özün bilesin
вакытлар икке түгел җибәрмик без аны. Кыйын булыр аның белән аерылулары. Бер каяда китмәс ул. Әгәр икәү булсак, Сөюбезне бергә төреп икәү бәйләп куйсак. Уза димә син, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димә син, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. дөрес микән түгел микән исем китә шуңа. Уза диләр яшь вакытның ни арада гына. Безнекедән нә шулай узып китәр микән? Кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димә син, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димә син, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Яши әле яратып. Нью-Йоркта яшәүче җырчы Юлия Гарифуллина гаиләсе белән Голливудка барган икән. Ай-яй! Нью-Йорк белән Голливуд арасы 4000 шакрым тирәсе икән дуслар. Икесе дә Америка Кушма Штатларында урнашкан. Голливуд бик ошаган, матур урыннары күп, йолдызлар аллеясы аеруча күңелгә хуш килде ди Юлия Гарифуллина. Хәзер клип. Иртә кичен сине уйлыйм, күңелемнән чыкмыйсың. Төшләремә килеп кереп, хисләрне кытыклыйсың. Канатланып китәр идем, күзләреңне бер күрсәм. Миннән бәхетлесе булмас, яратам җаным дисәң. Ачып куй тәрәзәләреңне, җиләк булып исәрмен. Сөю тулы йөрәгеңдә, гөлләр булып үсәрмен. Язытмаyan су йөрәкне, аш инде йөзләреңне. Күрәсем килә бәхеттән, яшьләнгән күзләреңне, яшьләнгән күзләреңне. Мин күбәләк, ә син гөл бул, чәчәгеңә кунармын. Көмеш сулы күлләр булсаң, төн буйгыңа булырмын. Төнге күктә йолдыз бул син, ә мин тулган ай булам. Син булганга гына яшим, синсез мин кибәм сулам. Ачып куй тәрәзәләреңне, җиләк булып исәрмен. Сөю тулы йөрәгеңдә, гөлләр булып үсәрмен. Язытмаyan су йөрәкне, аш инде йөзләреңне. Күрәсем килә бәхеттән, яшьләнгән күзләреңне, яшьләнгән күзләреңне.
Ягымдан бер кашанда жибермәм. Күз карасыдай саклармын, җил яңгырлар тидермәм. Аш инде аш йөрәгеңне түрләренә үтәрмен. Гомер буе шыңмый торган гөлләр булып үсәрмен. Ашып кул тәрәзәләреңне җилләр булып исәрмен. Сөю тулы йөрәгемдә гөлләр булып үсәрмен. Язылмаган суйрәкне ашыйды эзләреңне. Күрәсем килә бәхеттән яшьләнгән күзләреңне. Ашып кул тәрәзәләреңне җилләр булып исәрмен. Сөю тулы йөрәгемдә гөлләр булып үсәрмен. Язылмаган суйрәкне ашыйды эзләреңне. Күрәсем килә бәхеттән яшьләнгән күзләреңне. Дуслар, бакча сезонын ачтыгыз мәле. Җырчы Гөлназ Гафурова суганнар утырткан инде. Узган ел 4 апрельдә утырткач, ашыктың, суганың мул булмас дип әй ырыштылар ди Гөлназ. Ләкин без гел шулай иртә утыртабыз. Суганыбыз мул була, әлхәмдүлилләх ди җырчы. Шулай булуын, мул уңышлар алырга язсын.
Лайклы хит кунагы дуслар, яр җырчыбыз Ләйсән Басырова үзе. Менә бит, берсеннән-берсе матур шибәр кызлар безнең тапшырыбызга киләләр. Сәлам Ләйсән, кәйфләр. Яхшы, рәхмәт. Күтәренде шулай бит. Кайсы яклардан килдең симезгә? Әйдә, үзең белән бераз гына таныштырып үтәле. Мин Актаныш кызы, миңа 23 яшь, мин Казан дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты. Субханалла. Ялгышмасам, син Болгар кызларында солист булып эшләп килдең һәм бүгенге көндә син алардан киттең һәм гомумән ни өчен? Нәрсә булды сезнең арада? Нинди кара мәши йөгерде? Шуннан да мин Болгар кызлары солисты булдым. Ләкин бер нәрсә дә мәңгелек түгел. Мин гомумән үткәннәргә карап яшәргә яратмыйм, киләчәк турында уйларга кирәк. Шуңа ул турда уйлаган юк. Хәзер әйткәнемчә инде мин Казан дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты һәм бу минем өчен дә яңа дәрәҗә, Яңа бер биеклек. әйе, биеклек. Шулай. Зинһар өчен кермә төшләремә җырын мәшһүр артистлардан соң яңаша башкару куркытмыймы син? Бу җыр минем өчен шәхси, минем ул вакытта күңел халәтемә туры килә иде ул җыр. Шуңа яздырга булдым. Җырның авторлары бу җырны башкаруым турында белә. Тәнкыйтьләүчеләр булмады, ләкин мин тәнкыйтьләүдән курыкмыйм да, чөнки инде һәрбер замананың үз стиле, үз кануннары. Шуңа күрә җырны яңа төрле башкаруда бернинди зыянлык та күрмим, чөнки бу җырга ниндидер яңа сулыш бирә һәм ул җырны тыңлаячаклар, башкарачаклар дигән аңлата. Киләсе клибың нинди җырга булачак һәм гомумән нинди планнар белән яшисең? Мин үз юлым белән барам, ниндидер грандиоз планнар кормыйм. Әлбәттә җырлар яздырачакбыз, клип турында уйлаган юк, ләкин менә шул эшләгән җырларның кайсынадыр бәлки төшерербез дә. Һәм мәйдан каналын караучыларга теләкләреңне әйтеп узсаң? Иң мөһиме инде хәзер сәламәтлек телим һәм яхшы кәефләр һәм мәхәббәт. Без клип карыйбыз дуслар. Зинһар өчен кермә төшләремә, мин бит сине күптән оныттым. Җәй җилләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын. Җилләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын. Зинһар өчен кермә төшләремә, уянамда никтер су алмакчы булам, күптән кипкән сусыз коедан. Әйтерсең лә су алмакчы булам, күптән кипкән сусыз коедан. Зинһар өчен кермә төшләремә, таң атуга төшләр өзелә. Көннәремне, елларымны алдым, төннәремне калдыр үземә. Зинһар өчен кермә төшләремә, үртәмеше көлмә ярактан. Сине түгел мин
яшьлегемне шулай сагнам, шулай яратам. Сине түгел мин бит яшьлегемне шулай сагнам, шулай яратам. Зинһар өчен кірмә төшләремә, минем хәлгә кемнәр төшенә. Сөям хәзер бара хыялымда, яшим хәзер бары төшемдә. Сөям хәзер бара хыялымда, яшим хәзер бары төшемдә. Яшим хәзер бары төшемдә. Яшим хәзер бары төшемдә. Безнең кәеф еш кына һава торышы белән бәйле була. Әгәр һава торышы болытлы булса, нишләргә? Ләйсән Ихсанова үз күңелегезне үзегез күрегез, кемгәдер ышанып утырмагыз дип киңәш бирде. Чынлап та, адәм баласы шундый гаҗәеп зат инде ул, юктан да кычкырып көлергә сәләтле дуслар. Ә хәзер әйдәгез әле бергәләп клипка күчик.
Альбина Абрамова шушы көннәрдә әни булачак ала бирсә дуслар. Менә бит. Билгеле булганча, җырчының тормыш иптәше Рөстәм Альбинадан 10 яшькә өлкәнрәк. Булачак иремнең миннән өлкәнрәк, тәҗрибәлерәк булуын теләгән идем ди Альбина. Уңышлар сиңа дустым. Безне күңелле хәбәрләр белән сөендерүне теләп калабыз. Әткәмен кәмнең жылысы, күңел күзім яқтысы, сезгә генә күренәдер, ак биләүнең ак төсе. Сезгә генә күренәдер, ак биләүнең ак төсе. Барысында бөлеп салып, языладыр язмышлар. Яратып сынаумы әллә, язмышымда ялгыш бар. Яратып сынаумы әллә, язмышымда ялгыш бар. Болындағы шәшкәләрнең исләрен иснәр идем. Җырларым бар, моңнарым бар, булмаса нишләр идем. Җырларым бар, моңнарым бар, булмаса нишләр идем. Кәмнең җимеше, татлыма мин әчеме, сыйпаганда үтеп ала әнкәйнең шал чәчеме. Сыйпаганда үтеп ала әнкәйнең шал чәчеме. Әнкәйем озатып кала, кулым әткәй кулында. Саклый күр мине Ходаем бу караңгы юлымда. Саклый күр мине Ходаем бу караңгы юлымда. Җырлыйм, юанычым шул була. Таң нурына сусап җырлыйм, юанычым шул була. Таң нурына сусап җырлыйм, юанычым шул була. Дуслар, Арысланы шатлыклы яңалыгы белән уртаклашты бит әле. Җырчы соңгы звонок җырына клип төшерә башлаган. Ниһаять, дуслар, клипта бию һәм спорт клубы артистлары катнаша икән. Бик күп уңай хис кичерешләр алдым, көч һәм энергия топладым ди Арысланы. Яңа клипны Мәйдан каналында көтеп калабыз. Онытма. Ерак китсәң дә син, озын юллар үтсәң дә син, минем янда синең йөрәк, йөрәк.
кояш батканда, йөрәгем синең янда. Дәртле яшьлек елларында, тыныч картлык чорларында, бергә узыйк гомер юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бергә узыйк гомер юлын. Алсу таңнар ашканда, ай кабыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар ашканда, ай кабыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Ерак китсәң дә син, Хөрмәтле дуслар, лайыклы хит парадында бездә кунак бар. Ул да ни булса, автор, башкаручы, мөлаем, матур җырчы Роза Мустафиева. Дуслар, каршылыгыз, исәннәрмесез? Исәннәрмесез. Ничек кәефләргез сезнең? Аллага шөкер, бик рәхмәт. Менә бит, субханалла, ниһаять күрешүләр насыйп булды күзгә. Күз карашы бераз гәпләшеп алдык әле бүген. Килешәсезме? Килешәм. Исән саулыгына килеп җиттегез. Аллага шөкер. Инде Роза ханым, чыннан да менә быел барыбыз өчен дә бик авыр ел булды дисәм дә дөрес булыр. Узган ел, быел ничегрәк сезнең гомумән кәефләрегез менә әлеге дөньяга карата? Ну, Аллага шөкер, исән сау. Үземнең аягымда йөрим, үземнең күзем белән күрәм, ишетәм, ашып ичәм. Аллага шөкер, бөтенесе әйе. Ул коронавирустан котылдык инде. Тагын яңадан килеп бәйләнмәсә тагын. Шулай. Әйе. Инде барысы да узып китмәгән бит әле безне. Бетеп киләде бит инде. Белмим шул инде. Белмим шул инде. Бетсен инде шулай бит. Инде рәхәтләнеп иҗат итәргә, залларны тутырып эшләргә, халык өчен хезмәт итәргә насыйп булсын. Ил белән килгән афат ничесен бит. Шулай. Бөтен иле белән шулай әйберләр булды. Сезнең җырларны кемнәр башкара? Менә шулардан башлап җибәрик әле. Сез инде бик күп җырлар авторы, шулай бит? Әйе, менә 17 ел хәлендә мин бик җырларны күп яздым. Менә 17 елласын әзинә перерыв булып алды. Хәзер инде яңа җырларым күп, әле пока чыкмаган. Барса да компьютердан. Була минем җырларым инде Эльмира Нагимова, Эльмира Сулейманова да йырлый, Иркәдә дә бар, Чәчкәдә дә бар, Равил Галиев да бар. Бар инде. Байтак җырчылар да бар икән. Әйе, Аллага шөкер. Менә соңгы гомумән бер ай içinde күпме җыр иҗат иткәнегез бар менә? Бер ай içinde mesela 10-лап, 20-лап ничек була ул? Ул менә беләсезме, мин бит инде күп мәртәбә әйткәнем бар. Мин 51 яшемдә беренче җырны яздым. Беренче мәртәбә җырлый башладым. Мин элематики хәвескәрдә мин йырлаганым юк иде, үстәл артында йырлаганым юк иде. Менә шул җыр мин бит бик депрессиядә булган вакытта, менә шул җырлар иҗат итә башлагач, ул минем теге ташу киткән кебек әйме. Мин хәзер үзем дә исем китәм, мин ничек аларны язып өлгердем дә икән. Алар ничек үзләренә ургылып чыкканнар икән әйме. Минем, видимо, үземнең күңелемдә әйтәсе сүзләрем күп булгандыр инде. Җыелган сезнең Роза ханым, җыелган. Алар менә хәзер инде Аллага шөкер бөтенесе чыгып бетләр дә хәзер алай мин инде хәзер үзем сайлап кына инде әкрен генә җайлап кына шулай җырларны әкрен генә язам. Җырларны тәкъдим итү ягына үзегез тәкъдим итәсезме, яисә җырчылар үзләре сезгә чыгамы? Заказ буенча да эшлисезме сез? Заказ буенча да эшлим. Менә хәзер инде менә балалар өчен заказ биргәннәр әле җырларны язырга дип уйлап торам инде. Менә беренче җыр Әби Белә бабайга багышланган төрлечә була. Төрлечә була. Әйе. Качагында мәсәлән мин җыр язам да инде менә кемгә туры килә икән дип уйлыйм инде. Аның мелизматикасы, аның тональносты, аның темасы. Һәрбер җырчыга айрым. Әйе. Инстаграмга да кагылып алыйк, чөнки бу безнең тапшыру Инстаграм белән бәйле. Күпме инде менә сез утырасыз Инстаграмда һәм гомумән җавап бирергә яратасызмы? Инстаграмда утырырга гомумән яратасызмы сез? Менә беләсезме, Инстаграмда утырмыйм. Менә анда минем бар инде битем. Әйе, анда утырмыйм. Ничектер. Киләчәктә утырырга киләчәктә исәп бар.
чөнки күп җырчылар Instagram аша танылалар да инде тагын да Шулай күбрәк, инде, әйе. чөнки аны рәсемләтү бөтен ил карый шулай бит. Тол ханыма җыры кемгә багышлана һәм гомумән иҗатыгызда нинди темаларга өстенлек бирәсез? Минем инде җырларым күбесе сагышлы җырлар. Кешеләр инде йылый тыңлыйбыз диләр инде. Кешеләр шаталар инде сагышлы җырларымны. Бу Тол ханыма шигырь бит инде Гөлшат Жанашеваның шигырен укыдым да инде мин аны җыр килеп чыкты үзеннән үзе. Бу инде ничек әйтергә кирәк, собирательный образ. Җыелма образ, әйе. Ул багышланган тормыш иптәшен ирен югалткан хатынга гына түгел, анда да әтисендә, әнисендә югалткан кешеләр, балаларын, хатынын, ирен дигәндәй якын туганнарын югалткан кешеләргә багышланган. Аның сүзләре дә бит инде шулай, менә кем сине сагыныр бу дөньяда. Менә шулай без киткән кешеләрне сагынып яшибез инде. Рәхмәт, Роза ханым, шуннан да бик зур эш башкарасыз, алга таба да иҗатыгыз бик үрләргә менәргә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Иҗатыгызны күзәтеп барабыз. Һәм әйдәгез әле сез дә Мәйдан каналына һәм сезне яратып караучы тамашачыларыгызга да теләкләрегезне әйтеп булсагыз, без бик рәхмәтле булырбыз. Иң беренчедән мин инде Мәйдан каналын караучыларны Ураза айы белән тәбрик итәсез. Тәбрик итәм, котлыйм. Аларга ураза тотырга, Алла Тәгалә ярдәм итсен. Амин. Менә Мәйдан каналы бит инде менә соңгы вакытта инде, соңгы елларда аларга яңа сулыш керде. Сиздегезме сез аны? Сиздем, аны бөтен кеше сизә, скорее всего. Анда бит инде обновленный яңартылган талантлы кешеләр килделәр, яшьләр килделәр, анда аларның яңа идеялары. Әле тагын киләчәкләр. Алла теләсә, мен исәнлек, саулык телим, иң беренче, алар инде уңышлар телим сезгә. Амин. Мин яратам Мәйданны. Бик зур рәхмәт. Менә бик зур рәхмәт, Роза ханым, сезнең очрашуга бик шат идем. Һәм дуслар, сез дә Роза ханымның җыры өчен, клипы өчен лайклар куярга онытмагыз. Yoldaşımı yuvattım bir Tıl hatın göz yaşı tüyesin Ağır yuvaltılar mina tanır Hasretin mina silesin Ay batsa da gökte yıldız kalar Yeryüzüne nurun çeşerge Biz kola bir жерде gitkenlerine Ömürge sağınıp yaşarge Ömürge sağınıp yaşarge Bu yoktu dünyadan gitse de o Siniyetim itip Tol hatım Gitkenlerini sağınu işin yaşa Hatır bulsun senin yoldaşın Oy batsa da gökte yıldız kalar Yeryüzüne nurun çeşerge Biz kola bir жерде gitkenlerini Ömürge sağınıp yaşarge Ömürge sağınıp yaşarge Хәзер яшәү сагынып Хыялыңда һаман кергезеп Син булмасаң кемсең аны җирдә Сагыныр шулай өзелеп Ай батса да күктә
gökte yıldız kolar, yer yüzüne nurun şeşerge. Biz kolabız yerde gitkenlerine, ömürge sağınıp yaşarge, ömürge sağınıp yaşarge. Biz kolabız yerde gitkenlerine, ömürge sağınıp yaşarge, ömürge sağınıp yaşarge, ömürge sağınıp yaşarge. Hit paradны Татарстанның ат казанган артисты Шулпан Әхмәтҗанова дәвам итә. Шулпан яз килүенә шатлануын белдерде. Яз шундый фасыл инде ул. Әле эссе, әле салкын ди җырчы. Аның каравы алда безне кояшлы, җылы, якты вакыйгаларга бай җәй көтә. Шулпан дустым. Бакчаларда шешек ата, син утыртканы бүрлегән. Бакчаларда шешек ата, син утыртканы бүрлегән. Ул да сине көтә сыман, ник килмисең бер генә. Бүрлегәнең бүрлегән, син биде минем бер генәм. Бүген төнлә төшләремдә сине күрдем бер генәм. Бүген төнлә төшләремдә сине күрдем бер генәм. Син талыймыш, ә мин җаным гүя кара бүрлегән. Бүрлегәнем бүрлегән, син биде минем бер генәм. Бүрлегәнедәй күзләреңне бик сагындым бер генәм. Бүрлегәнедәй күзләреңне бик сагындым бер генәм. Сөям дигән сүзләреңне кабатлыйм җыр белән. Сөям дигән сүзләреңне кабатлыйм җыр белән. Бүрлегәнем бүрлегән, син биде минем бер генәм. Бүрлегәнем бүрлегән, сагындырдың бер генәм. Бакчаларда шәшәк ата, син утыртканы бүрлегән. Бакчаларда шәшәк ата, син утыртканы бүрлегән. Ул да сине көтә сыман, ник килмисең бер генәм. Ул да сине көтә сыман, ник килмисең бер генәм. Бүрлегәнем бүрлегән, сагындырдың бер генәм. Бүрлегәнем бүрлегән, сине биде минем бер генәм. Бүрлегәнем бер генәм. Алсу Вәлиуллина шәхси тормышы турында сөйләргә яратмый. Сөйлем дисәң, сүз күп инде ул, китап язырлык, ләкин мин сөйләргә яратмыйм шул. Шундый кеше эшкә җыям ди Алсу. Бәлки әле киләчәктә Алсу Вәлиуллина турында китап укырга да насыйп булыр, кем белгән?
Күзләребез күздә Акырын гына атлап киләсең Үзең җыр сузасың Моңланасың Үзең елмаясың Көләсең Гашык иттең серле күзләреңә Гашык иттең йөрешләреңә Әллә нәрсә булды әйтә алмыйм Гашык иттең мине үзеңә Гашык иттең серле күзләреңә Гашык иттең йөрешләреңә Әллә нәрсә булды әйтә алмыйм Гашык иттең мине үзеңә Йөзләреңдә синең кояш нуры Йөзләреңдә вак-вак сипкеле Хәзер генә аңлыйм башладым мин Сипкелеләр була сөйкемле Гашык иттең серле күзләреңә Гашык иттең йөрешләреңә Әллә нәрсә булды әйтә алмыйм Гашык иттең мине үзеңә Син кая югалдың? Biz birga bo'la olmaymiz. Men seni ona bo'lib baqatdan bo'lak eta olmayman. Гадилегең белән әсир иттең Кереп калдың йөрәк түренә Кулың биреп көтәм әйткәнеңне Әйдә булыйк диеп без бергә Гашык иттең серле күзләреңә Гашык иттең йөрешләреңә Әллә нәрсә булды әйтә алмыйм Гашык иттең мине үзеңә Гашык иттең серле күзләреңә Гашык иттең йөрешләреңә Әллә нәрсә булды әйтә алмыйм Гашык иттең мине үзеңә Гашык иттең мине үзеңә Дуслар, сезне хозурыгызга барлыгы 10 клип тәкъдим ителде. Инде үзегезгә ошаган җырга тавыш биргәнсездер дип өметләнеп калам. Ниһаять, лайыклы хитның апрель ае җиңүчесен игълан итәр чак килеп җитте, дуслар. Димәк, сезнең лайклар ярдәме белән иң күп тавыш җыйган җырчы кем дисез? Алсу Вәлиуллина, дуслар, һәм аның гашык иттең җыры абсолют җиңүче булды. Алсуны чын күңелдән котлыйбыз һәм аңа уңышлар теләп калабыз. Мин исә сезнең белән түгел бер атнага кадәр саубулашып торам. Онытмагыз, яңа айда яңа клиплар, яңа җырлар сезнең лайкларны көтеп кала, дуслар. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.